Выключи. Хайырлы кеш, тур эфирден алқар чарылышы сіздің білән Рузиль Мингалимов. Алғатова бүгінгі тіп темалар хақында. Шолда аутизмнан интегуші балалар саны арта бара. Тик оларға тиешлі ярдәм күрсәтү мөмкинлеге юк. Шуда дети үзәге шәһәрдәшләрдән ярдәм сорарга мәҗбүр. Эшмәкерләр башкарма комитеттан ярдәм сорый. Кризиска каршы штабның файдасы бармы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Иртәгә соңгы көн медиапокорение балалар һәм яшьләр мәгълүмат чараларының бөтен Россия фестиваленә заявкалар кабул итү төгәлләнә. Соңгы ел ярымда беренче уен. Стадион төзекләндергәннән соң Чоллы КамАЗ футбол клубы үз кырында беренче тапкыр очрашу уздырды. Чоллы банкларының берсеннән 2 миллион сум тирәсе акча урлаганнар. Хәзер бу факт буенча тикшерү эше бара. Җинаятьче әлегәчә тотылмаган. Хәл узган шимбәдә була. Билгесез ирод медицина маскасы киеп банк бүлекчәсенә килеп керә. Зур суммада акча алып чыгып китә. Эчке эшләр идарәсендәге әлеге очракның дөрестлеген расладылар. Тикшерү процессына зыян китермәү максатыннан рәсми аңлатма бирүдән баш тартылар. Без вакыйгаларны алга-табада күзәтеп барачакбыз. Дөньяда һәр 66-нчы бала аутизм белән авырый. 2 яшькә кадәр дөрес диагноз куеп, дәваланган очракта баланың тулысынча савыгу мөмкинлеге бар. Чалда да аутизмнан интегүчеләр саны арта бара. Бүгенгә 500дән артык бала диспансерда исәптә тора. Ә инде консультация күзәтүендәгеләр саны 3000-нән дә артып китә. Ләкин шәһәрдә аларга тиешле дәрәҗәдә ярдәм күрсәтү мөмкинлеге юк. Бүген бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Чудо дети үзәге җитәкчесе шәһәрдәшләргә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Эта беда может прийти в любой дом. Чудо дети үзәге җитәкчесе Ася Кислова әйтүенчә, аутизм белән ешрак малайлар авырый. Баланың авыруы нигездә яшь ярымнан алып 3 яшькәчә ачыклана. Кече яшьтән үк дөрес итеп дәвалау яхшы нәтиҗә бирә һәм бала инде мәктәп яшенә тулысынча сәламәтләнергә мөмкин. Тик Россия буенча алсак та аутист балалар белән шөгыльләнүче нибары 20 үзәк бар. Чалда исә ГЭС бистәсендә урнашкан бинада бүген дә ремонт төгәлләнмәгән. Акча кирәк. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Ася Кислова проблеманы хәл итү юлларын тәкъдим итте. Мы предлагаем 2 апреля 2016 года Без 2 апрельдә җирле каналда телевизион марафон оештырырга тәкъдим итәбез. Ул бинаны төзекләндерү өчен акча җыю максатын күздә тота. Шул көнне хәйрия аукционын да үткәрергә ниятлибез. 2 катлы бина ГЭС бистәсендә урнашкан, ул күп еллар элек салынган һәм шактый вакыт музыка мәктәбе булган. Хәзер үзәк шәһәрдәшләрдән ярдәм сорарга мәҗбүр. Аның бер юлы бер көнлек хезмәт хакын бу игелекле эш өчен күчерү. Мы уверенно стоящие на ногах. Без үз аягыбызда нык басып торабыз, эшлибез. Бүгенге чыгышны тыңлап онытырга тиеш түгелбез. Һичшиксез бу проект өстендә эшләргә кирәк. Ася Кислова сүзләренә караганда, бинада ремонтны төгәлләү өчен 28 миллион сум акча кирәк. Әлегә авыру балалар вакытлыча психоневрология диспансерында бүлеп бирелгән бүлмәләрдә дәваланырга мәҗбүр. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чолда 1 яшь ярымлык балалар өчен бакчалар барлыкка килергә мөмкин. Бу хакта кризиска каршы штабта хәбәр иттеләр. Шәһәр эшмәкәрләре үз эшләрендә ярдәм сорап башкарма комитетка мөрәҗәгать итте. Сәүдә сәнәгать палатасында һәр шимбә кризиска каршы штаб утырышы оештырыла. Биредә эшмәкәрләр борчыган сорауларын уртага салып хәл итте. Нәтиҗәдә кемдер аз процентлы кредит алуга иреште, берәүләр исә яңа клиентлар тапты, җитештерүчеләр үз продукциясын тәкъдим итте. Бу юлы Наил Мәгдиев бизнес вәкилләре белән аларның эш урыннарында аралашты. С утра в детский сад? Да. Инглиз һәм рус телле балалар бакчасы кризиска каршы штаб утырышында хакимияттән ярдәм сорады. Шәхси учреждениедә Санпин кагыйдәләре буенча проблемалар туган. Моннан тыш бакчаның урамда үз территориясе да юк. Шәһәрдәшләр исә балаларның комплекстагы мәйданчыкта уйнавына каршы. Детей и денег много не бывает. Это же не мной придумано. Дети есть дети, они в любом месте дети. Любую сторону можно занимать, но дети это прежде всего. Так ведь, да? Когда дети, вообще ничего не обсуждается. Ну как может ребенок мешать? Это все, что солнце мешает. Или там воздух мешает дышать тебе. Бакча җитәкчесе белдерүенчә, янәшәдә балалар мәйданчыгы оештыру өчен 2 урын бар. Наил Мәгдиев эшмәкәрлеккә ярдәм итү бүлегенә җир проблемасын хәл итү бурычын йөкләде. Я даже облагородим. То есть мы поставим там столбы, мы поставим там хороший забор. Штурман Кредо оешмасы алдынгы үсешле территория резиденты булырга тели. Биредә йөк машиналары өчен махсус техника ясыйлар. Наил Мәгдиев оешма эшчәнлеге белән танышты.
Шалының тор статусын алуы технопаркларга да ихтыяж тудырырга тиеш. КамАЗның фәнни-техник үзәге каршында офис мәйданнары төзелә. Бинаның гомуми мәйданы 48 000 квадрат метр. Инвестор акча бүләргә әзер, әмма бина нинди максатта кулланылыр? Эшмәкәр башкарма комитеттан киңәш сорый. Что можно здесь затащить, затянуть, площадь действий, концепция понятная, большое. Выставочный центр не напрашивается? Есть такое тоже идеи определенные. Да хоть университет. Бирде дарухана, фитнес үзәкләре, шәчтарашхана һәм машина кую урыннары булдыру планлаштырылган иде. Наил Мәгдиев исә монда балалар бакчалары биналарындагы оешмаларны күчерергә тәкъдим итте. Есть мамы, у которых таких возможностей нету. Поэтому детские сады, которые они же были построены в удобных местах, сегодня они, к сожалению, некоторые под офисы используются. Такая практика была, да. Эшмәкәргә тиешле документларны Кама сәнәгать форумына әзерләргә тәкъдим ителде. Ул бу атнада Чаллыда узачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Халык күбрәк зорлана башлаган. Узган ел җирле хакимияткә кабул ителгән мөрәҗәгатьләр саны 2014 ел белән чагыштырганда 25,9% артык. Башкарма комитетта моны катлаулы икътисади шартлар һәм чаллыга яңа җитәкче килүгә бәйлиләр. Сорауларның 19% уңай хәл ителгән. Шәһәрдәшләрне иң беренче чиратта торак коммуналь хуҗалыктагы проблемалар, төзелеш, балалар бакчаларына кагылышлы сораулар борчый. Шулай ук торак мәсьәләсе дә актуаль. Бу беренче чиратта алданган өлешчеләргә кагыла. В текущем году планируется сдать в эксплуатацию. Агымдагы елда 58,02 һәм 65,05 йортларын куллануга тапшыру планлаштырыла. Бу исә 426 шәһәрдәшне фатирлы итү мөмкинлеге бирәчәк. Башка объектлар буенча инвесторлар эзләү дәвам итә. Мөрәҗәгатьләр нигездә язма рәвештә кабул ителә. Шул ук вакытта халык контроле порталының елдан-ел актуальләшүе сизелә. 2015 елда сорауларын порталга юллаучылар саны 2 тапкырга арткан. Мөрәҗәгатьләр 10 көн эчендә карала, аларның 73% уңай хәл ителгән. Мэр билгеләп үткәнчә, халык белән эшләү агымдагы елда да өстенле юнәлеш булып калырга тиеш. Критика, недостатки. Тәнкыйтьне әлбәттә берәүдә яратмый, әмма ул кирәк нәрсә. Аны кабул итә белергә тиешбез, кешеләрне тыңларга, ишетергә бурычлыбыз. Бүген хакимиятте шәһәр бюджеты буенча халык тыңлаулары булды. Анда узган елга керем белән чыгымнарга нәтиҗәләр ясадылар. Экспертлардан торган комиссия бюджет акчалары тотылуга уңай нәтиҗә бирде. Узган ел шәһәр хазинасына 8 миллиард 138 миллион сум акча кергән. Чыгымнар исә 102 миллион сумга азрак булган. Мәгълүмати технологияләр үзәгендә диспетчер хезмәтенең телефон номеры үзгәрде. Яңа номер экраннарда күрсәтелгән. Домофоннар һәм телевизион антенна буенча гаризалар автомат рәвештә кабул ителә. Иң элек телефоннан алдан яздырылган хәбәрне тыңларга киңәш ителәр. Аннары адрес һәм телефон номерын борчыган проблеманы әйтеп хәбәр калдырырга кирәк. Оператор белән элемтәгә керер өчен исә 0 төймәсенә басу сорала. Иртәгә соңгы көн. Медиапокорение балалар һәм яшьләр мәгълүмат чараларының бөтен Россия фестиваленә заявкалар кабул итү төгәлләнә. Соңгы ел ярымда беренче уен. Стадион төзекләндергәннән соң Чаллы КамАЗ футбол клубы үз кырында беренче тапкыр очрашу уздырды. Мы в Литай дорожим каждым вашим радостным моментом. Поэтому Литай предоставляет всем подключившим телевидение, интернет, телефонию скидку на 3 года, чтобы радостные моменты длились как можно дольше. Подробности по телефону 843 72. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. Я много работаю на даче, но последнее время ломит поясницу. Сосед предложил желтый крем «Долгит». Теперь работаю в удовольствие. «Долгит» – немецкое качество по доступной цене. Яңалыклар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузель Мингалимов. Медиапокорение балалар һәм яшьләр мәгълүмат чараларының бөтен Россия фестиваленә заявкалар кабул итү төгәлләнә. Иртәгә соңгы көн. Әлеге фестивальдә яңа гына яза башлаган яшь журналистлар, мәктәп һәм студентлар редакцияләре һәм радиостудияләре катнаша. Эшләр 3 яшь категориясендә 11 номинациядә бәйләнәчәк. КФУның Яр Чаллы институты фестивальне 7нче ел рәттән оештыра. Анда катнашырга теләк белдерүчеләр саны да, аларның географиясе дә елдан-ел киңәя бара. Быел, мәсәлән, бәйгедә Смоленск, Киров һәм Екатеринбургтан да яшьләр киләчәк. Бүлекле тантанасы 25 мартка билгеләнгән.
В рамках фестиваля планируется не только церемония. Фестиваль барышында бушлай мастер-класслар да планлаштырыла. Быйыл без визуаль журналистикага басым ясыйбыз. Чөнки кеше мәгълүматның 80%-ын күзләре ярдәмендә кабул итә. Һәм әлбәттә социаль челтәрләрнең популярлыгын да онытырга ярамый. Шәһәрдә май чабу атнасы узды. Православие динендәгеләр бәйрәме булса да, ул елдан-ел шәһәр күләм чарага әйләнә бара. Шәһәрдәшләр өчен бу кышны озатып, язны каршы алу бәйрәме дә. Аның символы кояш кебек түгәрәк һәм алтын су төскә кереп пешкән коймак. Шуңа күрә атна дәвамында кунактан кунакка йөреп коймак һәм каймак белән сыйлану гадәте бар. Соңыннан исә зур бәйрәм чарасы оештырыла. Иң тәмле коймак рецептларын язып алыр өчен каләм һәм дәфтәр әзерләгез. Аларны бәйрәм чарасында безнең хәбәрчебез Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Азатлык мәйданында ветераннар хоры кунакларны шулай җырлап каршы алды. Шәһәр төзелгән елларда мондый бәйрәмнәрдә ял итү мөмкинлеге булмады. Эшләдек ди өлкәннәр. Кызым яшь вакытта бәйрәм итәргә безнең булмады. Эшләп башладык. Балалар өстәлгән. Хәзер генә иректәбез менә. Внучкалар үсеп бетте инде хәзер. Иркенләп йөрибез. Бәйрәм чаралары һәр ишек алдында диярлек оештырылды. Шәһәрдәшләрне тәмле коймаклар белән сыйладылар. Май чабу аларны пешерүчеләр өчен дә бәйрәм. Алар бирдә осталыкларын күрсәтү мөмкинлегенә ия. Уңган шәһәрдәшләр исә ризыкларны өйләреннән үк әзерләп алып килде. Билгеләп үтәбез дип инде менә җыелабыз диделәр дә балаларга мәйдәм алып килим әле. Барыбер дә бит инде хәер булыр. Минем коймакны бөтен кеше макта башлый. Әйе, килгән кешеләр дә, туганнар да. Ну, кефирга да пешерәм, әчегә дә куям камырны. Мен җылы сөткә ясыйм. Йөзтү күкәй салып, но шундый матур тишекле блинчиклар була безнең. Обычный, ну, бөтен кеше шулай пешерә бит инде беләнә. Шуның кырына әзрәк бәләкәйгенә бер бәлеш тә салып, куршапа белән чәйләр эчтек, тәмле чәйләр ясап, шулай итеп бәйрәм бик матур булды инде менә. Ышану буенча коймакларны никадәр күбрәк пешерәсең, йортка шул кадәр бәхет күбрәк килә. Шәһәрдәшләр бәйрәмдә шулай ук кышны озатып, язны да каршылады. Май чабу атнасы менә шушы карашкыны яндыру белән тәмамланды. Шәһәрдәшләр шуның белән бергә кризис, эчкечелек, авырулар, саранлык һәм башка шундый ямьсез күренешләр дә юкка чыгар дип ышана. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Соңгы ел ярымда беренче уен. Стадион төзекләндергәннән соң Чаллы КамАЗы беренче тапкыр очрашу уздырды. Шәһәрдәшләр Хабаровскидан СКА энергия командасы белән уйнады. Гренада паркы стадионында җанатарларның соңгы тапкыр кайчан чират торганын искә төшерүдә авыр. Бу юлы исә стадион халык белән тулы диярлек. Тик җанатарларга бик күңелле булмаган мизгелләр кичерергә туры килде. Пропустили 2 гола вообще. 2 гол керттердек. Без хәтта җыеннарда да булай уйнамыйдык. Сәбәбен белмим. Җанатарларга рәхмәт, чөнки яңадан барабаннар яңгыравын һәм алар тарафыннан куәтле тавышлар ишетү күңелгә рәхәтлек бирә. Каршы як команда шактый уңышлы чыгыш ясады, тик шулай булса да тренерлары спортчыларның йомшак якларын билгеләде. Мы делали ставку на... Без уен башында ук күп көч куярга дигән максат билгеләгән идек. Голларны тизрәк кертү планын төздек һәм ниятебезгә ирештек дә. КамАЗ исә үз кырында җиңелүгә дучар булды. Не могу претензий по самоотдаче ни к одному футболисту. Бер футболчыга да уйнавы буенча дәгъва белдерә алмыйм. Әзерлекнең җитмәве сизелә. Әлбәттә хаталар бар, аларны төзәтү буенча эшләячәкбез. Бу юлы безнең футболчылар уңышлы чыгыш ясамады. Хәл бәлки алдагы уеннарда төзәтелер. Тагын бер атнадан, ягъни 20 мартта КамАЗлар Волгага каршы уйнаячак. Лейсан Ханова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Мәктәп белән мәктәп очрашуы. Чаллының Катнаш көрәш клубында бокс буенча ярышлар узды. Олимпийский спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр һәм Башкортстанның Туймазы шәһәре боксчылары көч сынашты. Рингта барысы 14 пар. Җиңү кем ягында? Тулырак алдагы сюжетта. Полина Романова өчен Туймазы боксчыларына каршы көрәш аеруча истә калырлык. Кызның һәвәскәр рингта беренче катнашуы. Ул 11 ел буе Мәскәүнең ЦСКА спорт мәктәбендә гимнастика белән шөгыльләнгән. Бокска килүенә әле 1 ел ярым гына. Совместимо. Гимнастика очень сильная физическая подготовка. Бу ике спорт төре арасында охшашлык бар. Гимнастикада физик әзерлек бик көчле. Дөрес башта бик авыр булды, чөнки гимнастикада мускулларны киеренке хәлдә тотасың, ә бокста аларны киресенчә йомшартырга кирәк. Әзерлекнең нәтиҗәсе бар. 3 раундта да Полина көндәшләренә каршы күбрәк һәм төгәлрәк һөҗүмнәр ясады. Нәтиҗәдә судьяларның бердәм тавышы белән Чаллы кызы беренче сынашта җиңеп чыкты. Башкорт тренерлары ассызыклавынча, бу очрашуның нәтиҗәсе хәлиткеч роль уйнамый. Мы часто сюда приезжаем на спарринги.
Biz mында бокс уенына еш киләбез. Гадәттәгечә ашыкмыйча план буенча әзерләндек. Спортчыларның әзерлеге уртача. Эш планнарыбыз бар. Бу узарга тиешле этап. Шаллы боксчыларның ниятләре дә шундый ук. Тугандаш спортчылар белән дуслашу. Рингка 14 пар чыкты. Очень рада, что к нам приехала. Кан кардәшләрнең безгә килүенә бик шатбыз. Балалар кичкенә булса да техниканы белә. Куллар эшли, аяктан нык басып торалар. Очрашу Олимпийский спорт мәктәбе файдасына 11-3 исәбе белән тамамланды. Тагын бер атнадан Чаллыда шәһәребезнең һәм Башкортстанның иң яхшы боксчылары очрашуы була. Ә инде май аенда бокс федерациясе социалистик хезмәт һәм Камгаз Энергострой геройлары турнирын уздырырга планлаштыра. Ярышларга Россия һәм Италия җыелма командалары да килүе көтелә. Люсия Валюлина, Константин Величко, яңалыклар. Чаллы хоккей клубында уенчылары Боз сарайында Төбәкләр кубогының 4-нче матчын үткәрде. Алар Әлмәт шәһәреннән килгән Спутник командасына каршы уйнады. Шәһәрдәшләргә уен җиңел бирелмәде. Җәрәхәтләнүчеләр күп, алмаш уенчылар да кими барды. Нәтиҗәләр алдагы сюжетыбызда. 70 минут дәвамында бер командада алга кертмәде. Бары икенче периодта гына Александр Мухин Артур Мисбахов капкасына гол кертте. Өченче периодта кунаклар командасы көрәштә көчләре ягыннан аерылып тормады. Спутник командасының баш тренеры капкачысында алыштырып карады, әмма нәтиҗәсез. Шәһәрдәшебез Дмитрий Кремашов буш капкага 3нче алга кертте. Исәп чаллылар файдасына 3-1. Мы играем свою игру, стараемся. Без үзебезчә уйныйбыз, казыйларга игътибар бирмәскә тырышабыз. Без мондый уенга әзер идек, авыр түгел тырышабыз. Мы в 3 центральных сейчас у нас. Тимур Галеев җәрәхәтләнде. Артемий Ярославскийда 2 период дәвамында үзәктә 3 уенчы барысы әйбәт булыр дип өметләнәбез. Әкренләп яралар төзәлә. Әлмәттә җиңелгәннән соң Айдар Мусакаев Чаллы хоккей командасы белән 14 мартта яңадан биргә киләбез дип вәгъдә иткән иде. Берничә сәгать элек кенә Әлмәттән күңелле хәбәр килеп иреште. Чаллылар 5нче хәлиткеч сериядә дә җиңү яулады. Уен 4-1 исәбе белән тәмамланды. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Әле яңа хәбәрчеләребез хәбәр итте. Берничә сәгать элек Чаллы хоккей клубы 4-1 исәбе белән Әлмәтнең Спутник командасы җиңде. Димәк, безнең команда алга таба да үз уенын дәвам итәчәк. Сез яңалыклар чыгарылышы карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Киләсе очрашуларга кадәр.